Саламатсыз, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина бүгенге программада. Салымыңны түләдә тыныш йокло диләр халыкта. 2 атнадан физик затлар тарафыннан милек салымы түләү вакыты тәмамлана. Салымнарны берничә ысул белән түләргә була. Әлмәт районынан махсус хәрби операция зонасына 1,5 тонна гуманитар ярдәм китерделәр. Арасында Нива һәм УАЗ автомобильләре дә бар. Көмеш яшьтәге волонтерлар, бонуслар һәм 11 юнәлеш. Бу хакта масса күләм мәгълүмат чаралары өчен брифингта җирле ирекле хәрәкәт җитәкчесе сөйләде. Салымыңны түләдә тыныш йокла диләр халыкта. 2 атнадан физик затлар тарафыннан милек салымы түләү вакыты бетә. Хәзерге вакытта моны Әлмәт халкының 50% гына эшләгән. 2 декабрьдән бурыч көн саен арта башлый. Пенялар исәпләнәчәк. Салымнарны берничә ысул белән түләргә була. Россия федераль салым хезмәте сайтында, салым түләүчеләрнең шәхси кабинетында, дәүләт хезмәтләрендә, банкта яки почта бүлекчәсендә. Если налогоплательщик не оплатит налоги вовремя, Әгәр салым түләүче салымнарны вакытында түләмәсә, 2024 елның 3 декабреннән бурыч көн саен пенялар хисабына үсәчәк. Бу очракта салым органы аны түләү турындагы таләпне җибәрәчәк. Әгәр бурычлы кеше аны үтәмәсә, судка мөрәҗәгать итәчәк. Алга таба бурыч мәҗбүри рәвештә суд приставлары ярдәмендә түләтелә. Фәнис Хисматуллин сүзләренчә, салымны әлмәтләрнең якынча 50% гына түләгән. Салым хезмәтләре оперативлык өчен шәхси кабинеттан файдаланырга киңәш итә. Барлык салым хәбәрнамәләре анда электрон рәвештә кертелә. Салым түләүчеләргә кушымтага кирип түләргә генә кирәк. Әлмәт районынан махсус операция зонасына 1,5 тонна гуманитар ярдәм китерделәр. Хәрбиләргә исемле посылкалар, генераторлар, радиостанциялар һәм башка кирәк-яраклар тапшырылды. Битараф булмаган Әлмәт, Зәй һәм Сарман районнары халкы көче белән кирәкле әйберләр җыелды. Депутатлар, иганәчеләр һәм шәхси эшмәкәрләр ярдәме белән Нива һәм УАЗ автомобильләре сатып алынды. Түбән Мактама делегациясе җирлек башлыгы Вячеслав Сенин белән бергә 88-нче гранит танк батальонында һәм Алга батальонында булдылар. Ознакайлылар да бар күңел җылыларын салып, махсус хәрби операция зонасына янә гуманитар ярдәм җибәрделәр. 15 ноябрьдә волонтерлар, җитәкчеләр һәм битараф булмаган Ознакай халкы безнең солдатларга бик тә кирәкле булган әйберләрне, медикаментлар, азык-төлек, төзелеш материаллары, квадрокоптерлар җибәрделәр. Моңа кадәр бер көн алдан 9 тоннага якын гуманитар йөк Курск өлкәсенә озатылган иде. Шулай ук махсус хәрби операциядә катнашучы якташыбыз автомобиль белән ярдәм итүне сорап, үтенеч белән мөрәҗәгать иткән иде. Аны истә тотып, Октябрь бистәсендә урта көч белән сатып алынган УАЗ автомобиле хәрби зонага җибәрелде. Буендаңа бүрук исән-сау служителгә ярдәм итсен, тизрәк без аларны көтәбез. Исән-сау барсында шул бүтән катнашкан кешеләргә бик зур рәхмәт. Алар инде бик теләп катнашалар һәр вакыт нашай мөрәҗәгать булганда. Бик зур рәхмәт барыбызга да. Рафис Хәзрәт Мөхәммәтов сугышларга ярдәм итүне һәркемнең изге бурычы дип саный. Чөнки хәрби ир-егетләребезнең тырышлыгы бәрабәренә генә без бүген тынычлап яши алабыз. Менә чираттагы гуманитар ярдәмне егетләребезгә җибәрәбез. Инде халык бик күп җыелды. Аллаһка шөкер, барсы да ярдәм итәргә тырыша. Инде егетләребезгә исән-сау барып җиттеләр, һәм дә егетләребез Bizlere soğuşlardı sen soğukaytsınlar ilerine. Yigitler, şoförler, bizden koynar selam barsına da yeme. Менә şu халыктан. Барысы да җиңү өчен дип, Ознакайлылар гуманитар йөк әзерләүне дәвам итәләр. Көмеш яшьтәге волонтерлар, бонуслар һәм 11 юнәлеш. Бу хакта масса күләм мәгълүмат чаралары өчен брифингта җирле ирекле хәрәкәт җитәкчесе сөйләде. Оешма 9 ел эшли һәм 12 меңгә якын кешене берләштерә. Мы можем отслеживать аналитику. В данный момент представлена аналитика города Альметьевска. Элек ярдәм итүчеләргә һәм волонтерларга ярдәм сорап мөрәҗәгать итүчеләргә үзләренә иреклеләр үзәгенә килергә яки хат җибәрергә кирәк иде. Хәзер Добро РФ сайтында теркәлү дә җитә. Зачастую вы заходите. Сез платформага керәсез һәм анда кирәкле чараны эзлисез. Мәсәлән, кемгәдер ярдәм яки яшьләр һәм балалар өчен чаралар. Шәһәр һәм район волонтерлары 11 юнәлеш буенча эшли, кайберләре берничәсен сайлый. Хәзер иң популяр булганы җиңү волонтерлары. Волонтерлар яшьрәк 14 яшьтән алып 30 яшькә кадәрге кешеләр, әмма аларның сафларын пенсионерлар да тулыландыра.
Серебряное волонтерство тоже очень развито. Көмеш волонтерлык нык үсә, безгә ветераннар советы ярдәм итә, алар шәһәрнең күп кенә чараларында катнаша. Алар концерт номерлары оештыралар, мастер-классларда катнашалар, яки аларны үзләре үткәрәләр. Татьяна Васянина яшьләрне дә, өлкәннәрне дә әлеге эшкә кирәк булу һәм ярдәм итү теләге җәлеп итә дип саный. Монда акча түләнми, гәрчә бонуслары барыбер бар. При регистрации на платформе Добрару Платформада теркәлгәндә волонтерның волонтерлык кенәгәсе ачыла. Анда оешма һәм башкарма комитет һәр чара өчен сәгать куя ала. Укучыларга бу сәгать укырга кергәндә баллар бирә. Шулай итеп 2дән 10 балга кадәр алырга мөмкин. Өлкәннәр балларны Россия шәһәрләре буенча сәфәргә, балалар лагерга юлламага алыштыра ала. Ә волонтерлар кенәгәсе кешенең ирекле эшчәнлеге турында мәгълүмат тупланган электрон портфолио. Биредә проектлар, курслар һәм игелекле эшләргә сарыф ителгән сәгатьләр саны. Әлмәттә иреклеләр үзәге инде 9 ел эшли. Ул районның 12 меңгә якын волонтерын берләштерә һәм үз сафларына барлык теләүчеләрне дә чакыра. Гаилә традицияләре календаре тупларга һәм якыннарың белән вакытны күңелле үткәрергә. Библия Нефта фамилия клубы ачылды. Балалар һәм ата-аналар хуш исле чәй эчәргә, иҗат белән шөгыльләнергә һәм аралашырга җыелдылар. Без елның һәр фасылына гаилә традицияләрен язабыз. Кышка бик күп туры килде. Бу традицияларның барысында Надежда Косовичева һәм аның улы Аркадий үз гаилә календарына кертәчәкләр. Фамилия проектын оештыручы Илзирә Саврентьева сүзләренчә, очрашуларның мондый форматы Росмолодежь гранты ярдәмендә тормышка ашырыла. Ул аны июльдә откан. Клубта әгъза булу шартларының берсе ир белән хатынның яше 35 яшькә кадәр булырга тиеш. Сейчас много времени. Кызганычка каршы хәзер гаджетлар артында күп вакыт үткәрәбез. Үзебезгә, гаиләгә, балалар өчен вакыт җитми. Һәм гаиләне эмоциональ яктан берләштерү өчен мин фамилия гаилә клубы булдырдым. Гаиләләр вакытларын бергә тәмле чәй эчеп уздырсыннар өчен. Гаилә клубы айга 2 тапкыр мастер-класслар үткәрергә планлаштыра. Киләсе мастер-класс 30 ноябрьдә узачак. Алдан теркәлү буенча катнашу бушлай. Әлмәтле велосипед урлаган өчен хөкем ителергә мөмкин. Быел җәй көне Ират аны автомобильчеләр урамындагы йортларның берсенең подъездыннан алып чыгып киткән. Җинаятьче видео күзәтү камералары кадрларына эләгә. Шуңа күрә аны тиз тапканнар. 12 мең сумлык велосипедны ул Әлмәттә йөргән шигәннәргә нибары 1,5-га саткан була. Аны кайтару өчен хукук сакчыларына Оренбург өлкәсенә барырга туры килгән. Судта Ират үз гаебен таныган, җинаятләрнең рецидивын исәпкә алып, суд Иратны 2 елга катгый режимлы колонияга хөкем иткән. Хөкем карары апелляция тәртибендә шикаят ителергә мөмкин. Татарстанның 16 китапханәсендә яшүсмерләр өчен яңа проект эшли башлаячак. Алар арасында Әлмәтнең Сөлейманова исемендәге үзәк китапханәсе дә бар. Сынау проекты беренчеләр хәрәкәтен күзәтәчәк. Балалар өчен 3 юнәлеш әзерләнгән: китап блогингы, китап клублары һәм балалар китап дирекциясе. Гаризалар 12 яшьтән өлкәнрәк булган балалардан кабул ителә. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.